Oynatma. Как честно? Неге стерка? Білмеймін. Оншыгын да білмейсің. Сен стерка деп неше ел үйреттілер? Ол бит енді теге тұрмыштан қалған. Сөркі турында хатираларını стерли бит енді. Кім? Өзің ме? Өзім. Башта сенің аккаунтыңда атамасы стерка белән бәйле бугай дейме? Стерка деп аталайды ол да. Иә. А потом біз түсірдік Айды Гарифуллиндағы фильм. И ол айтты, слушай, говорит, анда менің типа 1 миллиард подписчик. Бізға қоясы фильмні, а фильм түсірген стерка. Айда, говорит, есімің не yazәлі? Мен такой, айды, видимо, вақыт келіп жетті. Үсерге? Олайырға. Ну, мен сені өзім стерка шырыннан білем деп хатırlayayım. Сәлет йылларынан инде ол, сен сәлетке ергенің. Біз бірге туры келмегені бір қошанда. Ну, теге бір бөлмеде ме? Бір бөлмеде түгіл, бір юлы, бір сәлетте, мен билерде болғанда, сен бәлки Рушанда болғансыңдыр, қояды екінші жерде. Бір юлларға лекен біздер бір алында болмадық. Бір аланда болмадық, шыннан да. Сені бүтін кішіде қоядыр кімдір сүйде бередір, стерка, сені білмесен де білесің ол кішіні, ол шәхісіні, еш жағынан. Нешекше болды ол, нешекне сен кішкенеден еш жағынан белгілі болып еші башладың. Сенің әтейіндерің белгілі ме? Сенің нендер блатыңын бар ма? Слушай, мен қалса бек оғады жауап, бұл психологический травма просто. Нендер признание іздеу. Кішкенеден? Ну, поиск доминации просто. И когда сен аңлайсың, что сен күш білән, яки оқша білән, яки илемтәләр білән доминация таба алмайсың, оғады вариантты. Сен аны таба башлайсың интеллект һәм юмор аша. И шулай шоуменнар, шулай режиссерлар, шулай нелер килеп чыга. Дип уйлыйм мин. Дип аңлатсам, шулай аңлашыла кебек. Булай теге уганы бит үзең теләп ясамыйсың, просто син тотасың үзеңне. То есть это выживание. Син җәмгыятьтә ничектер особенно яшь чакта, кичкенә чакта абсолютно подсознательный процесслар белән син теге үзеңне күрсәтәсең, һәм андан синең нәрсәдер ята икән, ниндидер запрос, ниндидер курку, ниндидер бер ул барса синең чыга синең образга, синең хәрәкәтләреңгә, һәм синең тормышыңа, характерыңа, һәм синең белән мондый яки тегенди процесслар эшли. Сен шыннан да менә бу процессларны узганда, ничектер сен шыннан да кешеләрне үзеңә яраттыра белгәнсең булып чыга бит инде. Чөнки шыннан да син нигә сокланып сөйләр. Менә ул стерка шундый, стерка моны эшләде, ул менә булай итте дип. Ну, по факту инде клоунада дин. Клоунада. Мен барлык карыйбыз, без Язгөл белән, хатыным белән нитәбез, вот теге сөйләшергә ятабыз безнең яшьләр турында. По факту полный клоунада. И мен бүгін яздым бір неге фонд киноға бір заявление тутырайдым, янда эссе язарға керек үзім турында. И мен аны башладым эссені шундай хикая белән. Мен кичкенәдән музыка коралларында уйнайм, музыка мәктәбенә йөрдем һәм конкурсларда катнашайм бик күп, и анда җиңәйдем. Но самый кызыгы шунда, что мен музыкада пычак та аңламыйдым. Музыка нәрсә икәнен белмидем. Музыка конкурсларында җиңүнең төп сәбәбе ул музыкальный уйнау, музыкальная игра, да? Вот сен инде утырасың, сен просто уйнамыйсың былай, трубанисыңдар. Кешленеп. Да, якобы инде. Причем сен теге катырак движениялар, теге хәрәкәтләр катырак булган сайын бөтен кеше уйлый, что сен бик матур уйныйсың. Это бер кеше бер нәрсә аңламый, сен бит уйныйсың Моцартны, Бахны как бы. Бер кеше бер нәрсә аңламый, әмма бик тырышып уйный. И мен шуны просек, и при этом мен аңлыйм, что мен аңламыйм нәрсә уйнаганымны. Алар аңламыйлар минем нәрсә уйнаганымны. Монда хәзер ниндидер покер бара, в общем. Кто кого переплюнет в афере. Тегеләр шундый битләр белән карап утыралар да, күлмичә. Мен тырыша уйныйм, в общем, вот шуннан башланган инде ул на самом деле. Әлдә барадыр кино тоже шундый афера по сути, без битне алдалыйбыз кешеләрне, булмаган хикәяләр сөйләп, аларны ышандыртабыз ниндидер мондый идеяга. И вот минем эчемдә эчке конфликт һәрвакыт ул яшәде, что ихласлык юк. То есть мин үзем аңламаган әйберне эшләп, кешеләр шуңа ышанып, и самое кызыгы, что конкурслар, жюрилар еще на это велись. То есть алар бит инде аңлый торган кешеләр вроде, да, но ты понимаешь, что мин син актерлыгын көчле булган димәк. Вот да, актерство, но мин не переживал это все.
И минем ашуымны чыгарайды ул хайраңна ашуымны чыгарайды. И вот аннары аңа балгаш Казанга килгәч кенә мин нәрсә икәнен вот аңлый башладым музыканы. Пианино дисең син. Мин сине саксофонда уйнаганыңны гына беләдер. Саксофонда мин уйнадым 1 ел и нак вегетарианство кебек бер атна ит ашамыйча торганым, бүтән кеше уже 15 ел буе минем мозгамны ашый. Ит урынына минем мозганы ашый башладылар. Үзләре вегетарианская әйләнделәр. Шулар арасында мин. Вот да кешегә теге ниндер кирәкмәгән әйберләрне исендә калдыргалар да кеше. Җәмгыять. Кирәкмәгән әйберләрне, кирәккән әйберләрне исендә калдырмыйлар алар. Бу бит яхшы. Менә хәзер моны турында сөйләшәчәкбез синең белән. Башта 2 сүз генә әйтеп алам тамашачыларга. Кайнатма. Барыгызга сәлам, минем исемем Ләйлә. Без сезнең белән Кайнатма подкастында. Мин монда бу подкастка сәләтле шәхесләрне чакырам. Чөнки мин алар белән таныш, аралашам һәм сезгә ниндер яңалык алып килә алабыз без бүген сөйләшеп, мәсәлән. Һәм әлбәттә без төрле темаларга сөйләшеп алабыз, төрле өлкәдә булган. Бүгенге темабыз гайбәтләр. Так вот. Әйе. Димәк, син кемгәдер әйткәнсең, син кайда язып чыктың? Мин ит ашамын дип. Истә калган һәм аннан син ит ашый башлагансың да, ә моны инде бер кеше белмәгән дә, 15 ел буе кеше ит ашамый дип. Телевизорда бер кеше дә сорамый, ит ашыйсыңмы дип. Анда сорар, ит ашамыйсыңмы дип. Ашамаган чакта ашамыйм дип әйтәсең инде. Бүтән вакытта сине сорамыйлар. Ул бит ниндидер синең съемка булган инде авылда. Һәм син язган идең, безгә кирәк повар. Ит пешерми торган повар кирәк дип язган идең, син шуны хәтерлим. Юк, булды инде шундый чордырсын әйткәндә. Узак булды, бер атна булмады. Бер атна түгел, узаграк булды әлбәттә. И ул теге чиста ук рәвештә теге ямь-яшелгә әйләнеп бетмәдем мин. Теге вообще берәй ашамыйча, йомырка бал ашамыйча, сөт эчмичә, инжир ашамыйча. Андый әсәгә андый чөнки кортлар. Әйе, кортлар үлә инжир эчендә. Юк, андый юк төпкә төшеп җитмәдем. Андый яшел төпкә мин төшеп җитмәдем. Төшүен, әмма шундый индер чор булды. Мин ул чорга дөресен әйткәндә бик рәхмәтле, минем дә шуйрам. Бик рәхмәтле, чөнки ул миңа менә дөньяның төрле яклары бар икәнен күрсәтте. Ничек эшли, ничек эшләми, ничек гормоннар эшли, ничек алар эшләми. Әмма аннары теге самый кызыгы анда баш мие ләгә шундый теге матный шаукымнарга, трендларга ел вакыт өчен вегетарианец булу, ит ашамау ул протестлык мактануның бер төре. Әйе, мин дә шуны аңлатаман. Мин бит инде 18 ел ашамыйм ит. Мин асырда ничек ашамыйсың бит? Кешедән аерылып торыр өчен. Да. Мин хәзер абсолютно это вот могу признать. Аны аңлый башлыйсың. Юк, ул вакытта шулай дип, аны син үзең әйтә алмыйсың, син чөнки баш миен син саклый, но артка теге вакыт үткәннән соң борылып караганнан соң, понимаешь, что анда мәгънәсе аның практически нулевой, потому что, мин белковые углеводородные создания, как бы, да, монда минем тәнемне хәзерге вакытта миллиард бактерия ашый, һәм кичкенәдән зуррак кичкенәне, аның границасы бик авыр нитергә. То есть без һәр вакыт бер-беребезне ашап яшибез так или иначе. Это невозможно это отрицать. Бар әлбәттә исключениялар, кешеләрнең төрле организмы була. Яңа чор кешеләре мәсәлән дә бер яңа кан там 4нче түгел, 5нче там резус факторлы каннар туган, которые вот реально там пластик ашап яши торган мәсәлән дә. Пластик батлар ниләрдән яши торган. Теге беренче резус факторга якын булган каннар, алар әлбәттә итсез яши алмыйлар, аны теге, не признавать это глупо, конечно, потому что ул безнең ата-бабалардан килә торган, без мамыт яшәп ашаган чордан килә торган кан сакланып калган. Һәм шуның өчен ул яңа әлеге дә чыккан модифицированный продуктларга аллергия, мәсәлән, беренче канда да, соңгы каннар инде яләшкән бу дөньяның шундый безумиесына, һәм анда инде аллергиялар мәсәлән әзрәк. И шуңа күрә шаукыңа бирелеп, трендка бирелеп, модага бирелеп, андый уеннарга кирип китү, ул тагын бер капкынга ләгү. То есть вегетарианствода анда алар электергәннәр шуны капкынга, син монда янәсе кирсән, син бөтен капкыннардан чыкнасың. Син чыгасың. Зур капкан. Алар вообще эго-бустинг жесткий анда. То есть ит ашамасаң, син станешь сверхчеловеком. Ага, конечно. То есть сам факт сверхчеловека на этом заканчивается. То есть там ничего чудесного по сути не происходит, а дөрес теге эшләмәгән чакта синең просто гормональный фон бозыла, тестостерон төшә мәсәлән, и без теге Баумандагы шикелле бер заман
кызларны егетләрне кызлардан айырмый торган шундый вакытка килеп җитәргә мөмкинбез. Ну хәзер дә шулай бара инде. Бара. Алар итошилар әле, барыбер аңлашылмый. Но анда бүтән сәбәпләр буенча тестостерон кимедә ансын инде аңлашыла. Миндә аны сизгәнем үземдә бәсме кешен аңладым яны теге кешедән аерылып торган эшләгәнне. Киләсең каядыр кунакка име, и бөтен кеше сине кайгырта. Ләйлә нәрсә шар микән? Ләйләгә нәрсә бар микән монда? Ләйләгә моны кисеп бирегез әле, Ләйләгә калдырыгыз менә моны. Ул итне ашамый. Бөтен кеше мине турына сөешә. Шунда рәхәт, син утырасың. Син овен түгелме? Юк, мен кыз. Әйтәм бит. Да. Син овен? Да. О, син гороскопка ышанасың димәк. Юк. Юк? Юк, әлбәттә. Нигә сорыйсың? Юк, мин дә шулай уйлыйдым, син бәлки овен буларак шулай итеп уйлыйсыңдыр дип уйлап куйдым. Ярар. Гайбәт дигәннән. Менә соңгы нинди көчле гайбәт сөйләделәр синең турында кешеләр, кеше арасында нинди гайбәт йөрде? Ну, иң көчле, иң кызык гайбәтләрнең берсе миңа менә күптән түгел Илнар Фатихов турында сөйләделәр. Әмма аны бу экраннарда сөйләргә ярамый дип уйлыйм мондый гайбәтне. Ярар. Үзең турында. Безне аңламаслар дип уйлыйм, дөрес аңламаслар дип уйлыйм. Илнар үзе дә дөрес аңламас. Юк, тукта, Илнар белән синең ниндидер Юк, минем бәйләнеш. түгел, юк, аның турында уйлыйм. Үзе белән. Әйе, аңлашылды. Синең турында гайбәт, менә иде шуның турында ике сүз. Менә нинди гайбәтне син беләсең, ишеткәнең бар. Кайсы гайбәт сиңа китеп җитте? Гайбәт. Әйе. О. Димәк. Ну, слушай, гайбәтләр бик күп булды дип истә калмаган, хотя булгандыр инде алар, хайраңна. Чөнки кешенең баш мие шундый кызыклы орган, ул һәрвакыт шундый мультиклар уйлап табарга, аңа теге безнең соры чынбарлык бик аңа аша бетми, һәм үзенә кызыклы модельләр уйлап таба, кызыклы шундый чынбарлыклар, параллель чынбарлыклар. Менә элеккеләреннән нәрсә булды икән, име? Элеккеләреннән. Юк, элеккеләреннән истә түгел, әмма соңгыларыннан без күптән түгел Микулай, син булдың анда, Микулай фильмын төшергән авылда үткәрдек. Беренче экскурсия дип атала инде ул, име? Анда килде безнең журналистлар, блогерлар, кунаклар. Без алар белән хайраңна яхшы вакыт үткәрдек. Алар шундый зур автобуста килделәр. Ашадык, эчтек. Бөтен съемка булган әйберләрдән үтеп чыктык, интервьюлар анда алдылар. Анда яшәгән кешеләр белән аралаштык. Ну, хайран кызык шундый формат булды. И күптән түгел миңа аттылар шундый мәгълүмат, секретный чыганаклардан. Янәсе, мин ул көнне без анда эчкән идек самогон. Әйдә, хәзер миндә өстәлем, миндә анда булдым ишинде. Автобус белән Казаннан блогерлар һәм журналистлар төялеп килеп киштеләр Тылкыяз авылына. Тылкыяз авылында Талкыш авылына. Анда менә киноны караган кешеләр белә инде, анда бар менә бу башня булып чыгамы инде, ул ничек атала синең? Водонапорная башня. Әйе, шуның эченә кереп син нәрсә сөйләдең. Анасын без киттек, кирдек Микулайның әтиәниләренең йортына. Һәм анда бер мизгел син самогон чыгардың. Син бит инде ул? Мин ул, Әйе. Берничә бутылка булды ул. Теләгән кешеләр көндез саат 12дә самогон ичеп карадылар. Крешеннәр авылында. Моны инде искәртеп китәргә кирәк. Крешеннәр авылында бу бит инде йола форматында. Чөнки чыннан да син киләсең кунакка, кунакта сине ничектер инде каршы алалар. Мин салдым. Бу моны әйтергә кирәк микән? Моны калдырырга кирәк. Моны калдырырга кирәк микән? Әйе. Һәм калган кешеләр дә әлбәттә, анда егетләр дә, иратлар да, хатын-кызлар да, журналистлар да барысы да бик сөенә журналистлар әйттеләр, режиссер кулыннан самогон эчтек дип сөенеп сөйләгәннәрен хәтерлим. Ул местного производства самогон. То есть аны ясыйлар менә шул авылда, менә шул ун әбинең берсе. Кем беләчәк кайсысы. Ягъни ул менә теге шунда үсә торган үсемлекләрдән, ниләрдән ясалып, кушылып, шуны настаиваться итеп бик кызыклы рецепт белән сала торган. Шунда анда теге мәдәниятнең бер өлеше инде. Самый кызык, что менә бүгенне яздылар. Анда кагыйдәләр катгыйланган дип, һәм фильмда булган алкоголь эчемлекләр булган сәхнәләрне турында ни итәргә кирәк? Документка яңа кертеп, теге телевидениегә биргәндә, шундый ниде сәхнәләр бар дип язарга куштылар альбомны. Мин хәзер аны язачакмын. Чөнки анда теге баш суккан,
шәрәһтәннәр кергән әйберләрне язган идек, анда хәзер язарга кирәк ишә менә теге анда алкоголь булган җирләрендә. И вот син Әйе, менә шуны ишеттектә инде, хәзер сиңа ниндидер гайбәт килгән дип булып чыга инде, димме? да, то есть аннан соң инде ничәдер ай үткәннән соң бер гайбәт килеп җитте. Янәсе мин бу эчемлектән башка тагын нәрсәләрдер кушканмын. Нәм әйтеп. Нәрсәләрдер кушканмын да һәм анда кемнеңдер ниндидер күренешләре башланган. Галлюцинациялар, кемнеңдер кроссовкасыннан бармак чыккан, кемнеңдер ниндидер рәсемнәре тормышка жан кергән ниндидер рәсемнәргә, яннары бик начар булган кешеләргә, кешеләр әллә нинди сүзләр ишеткәннәр, нинди рәсемнәр күргәннәр. Өчен ниндидер әз генә тузга язмаган, әмма шундый телефонга язган вот гайбәт килеп чыкты. Ул журналистның берсе булып чыга бит инде, димме? Шулайдыр инде, мен аны белмим кем әйтте, то есть миңа аны әйтмиләр ки, миңа җибәрделәр скриншот. Әйе. Типа Рахимбай Таблеткалар салган самогонга дип. Әйе, андый моментларда булырга мөмкин. Кара әле, без менә мин дә оптырадым аны Туры беренчедән. эфир дип ышанып калдым. Әйе, туры эфир моны кисмибез. Аннан соң менә журналистлар да оптыратты мине. Беренчедән, алар Татарстанда яшиләр, име? Татарстанда. У бит инде Рахимбайны белмәү дураклык. Бу бер. Икенчедән, Микулайны карамыйча килү. Менә мондый экскурсияга журналистларның. Бу ике. Мин оптырадым, аларның 20% гына караган булып чыкты. Менә безнең белән килгән Микулайны. Бит сез бит Татарстанда яшәгән кешеләр өчен язасыз мәгълүмат. Сез бит инде менә бу темада булырга тиешсез максимально. Алар белми. Аннан соң әле менә син бит салдың, син бит алар әйтмә, бүтән булган бутылкаларны эчеп битерегез, эчмичә китмисез дип әйтмәгән син аларга. Алар рәхәтләнеп эчтеләр. Бу гайбәт синем һәм гайбәт синем. Алар рәхәтләнеп эчтеләр барысы да. Әлбәттә, ул бит самогонны шундый әйбердә булырга мөмкин, ул исертә. Да. Дис, әлбәттә. Син сизми дә каласың. Бәлки алар күп эчкәнгә күрә, әздәк кенә исереп китеп, сине гаепләргә булганнар, мин булай исермидер имелек. Менә Рахимбай кулыннан ичкән самогоннан исердем дип, алар шундый әйбер әйтергә булганнар. Чөнки алар ул көнне талашып та алдылар. Берсе белән. Син бит син калдың бит ул авылда, без бит дальше киттек. Да. Бу теге вечерний Казаннан олрак апа белән блогерлар мөгаен. Юк, икенче журналист. Потому что ул автобустан төшүгә уже теге күренә аларның блогерларга карата шундый нәфрәт бар. Әйдә китегез, менә шулай итеп әйтә башлаган идем. Әйе, блогерлар журналистлардан курка, шуңа күрә алар конфликтка кирмәскә тырыштылар, ләкин журналистлар бер-берсе белән талашып алдылар. Алар бер-берсе белән. Әйе. Һәм шуңа күрә мин әйтәм, булар әзрәк кенә салганнан соң теге кортизол күтәрелеп киткәндер, әйе. Һәм талашуны ничектер әйтер өчен мин талашмадым, аны Рахимбайның салган таблеткалары талашты аның белән дип өчен бәлки шундый фикер чыгарганнардыр. Шунысы да булырга мөмкин. Андый моментта булырга мөмкин. Һәм беләсең, сәерсендем, мин теге оптырадым. Без бит барабыз инде син Анфиса йортына барабыз хәзер дип әйттең син. Без диелеп барабыз Анфиса йортына. Синең киноны карамаган кеше аңламый аны. Анфиса йортына. Без киләбез, һәм анда Люция ханым йөри инде җыштырып, безгә нәрсә истеләр салып. Һәм бер журналист килә дә, Анфиса, можно вас интервью взять дип. Мин егылып китәм, кызарып беттем, әйтәм, ничек инде син? Шулай дип әйтә аласың. Чөнки кеше контекстта түгел бөтенләй. Да, аңладым. Мин күптән әйтеп йөрим, блогер буларак, мин күптән әйтеп йөрим, журналистика булды дип. Бу безнең инде гаип. Син үзеңә бу гаипне аласың. Как? Кем? То, что алар белмиләр, аларның гаибе буламы инде? Менчә була, безгә тагын да каттырак тукырга кирәк булган фильм турында. Әгәр алар белмичә калганнар, яки бу җәй галәмәтләре инде, чөнки аңладым теге без җәй көне бүтән тишектән, то есть без реально максимум ясадык. То есть без моннан күбрәк без эшли алмыйдык физически да, психологически да. Покага бу чорда да, икенче вакытка без инде теге кешәйдек, аңладык, ничек эшләп була. Әмма монсында без реально бүтән тишектән аттык, әмма җәй үзенең кагыйдәләрен әйтә. Вот җәй көне кешенең нинә барып җитү бик авыр, кешенең кинотеатрга кертә авыр, кешенең башына барып җитү авыр, көз җитү белән бүтәнләй бер үзгәрә. Көндез дип әйтәм. Көзгә күчер булмады инде, име? Слушай, мин инде арган идем, дөресен әйткәндә. Мин инде арган идем, минем сабырлыгым да беткән иде, мин уже аңлыйм.
Ничек булса, менә шулай булсын. Миңа тәкъдим иттеләр. Мин думаю, ярар, все. Димәк, ул шулай тели, чөнки теге бу фильм үзе кайчан барасы, кайчан тугасы килә, шулай тусын дип, менә шундый мин фәлсәфәдә яши башлаган идем. Шуңа без җәйне сайладык, әмма икенче вакыт мин Алла бирсә, гомеремдә дә җәй көне бер чыкмаячакмын. Я көз, я кыш. Ну, я көз, кыш, я җәйдә. Каникуллар чорына эләксәң, бөтенләй Идеаль яхшы. бәйрәм, как бы, ну, самый топ инде 1 январь, 10 январь әлбәттә. Чебурашка кебек. Һәм бүтән киноларны башта рейд белән захватить. За новую жизнь. Миколайга кем акча бирде? Әйдә гайбәтләр сөйләшәбез. Менә гайбәт дип инде. 2 миллионны кемдер биргән дип сөйләр. Анасын акча җитмәгән, анасын кешедән калттан акча җыйды дип. Менә шундый гайбәтләр йөрде бит инде. Син бу гайбәтләргә Гайбәтләр бик ачык цифрлар. 1 миллионны бирде фонд поддержки развития культуры Азгат Ахметович Сафаровның фонды. Диана белән без танышып, дуслашып, ул менә әтисе белән шулай аңлаталды кирәк икән. Иң беренче ниләрдән булып инде. Фильм беткәннән соң, төшереп бетергәннән соң алар беренче булыштылар. Фильмның уртасында даже, по-моему, килде. Когда безнең үзебезнең акчалар уже беткән иде. Безнең үзебезнең акчалар бетте. Без алдык әти-әнидән, естественно. Мин алдым двоюродный абыйдан, Руслан абыйдан Зарипов. Ул еллар төзе Александр Иванов, Гульнара Ахметова семейный бюджеты. Руслан Фахруддинов бу исполнительный продюсерның семейный бюджеты. Минем әлбәттә бүтән булган акчалар. Син 2 почкаңда исәнме? Белмим. Сатмадымы бер почкаңны? Кино дип. Берәрсендә мин эшерткәннәрдер, самогон. Конечно, алда мин барысын хәтерләмим. Аннары Министерство культуры Республика Татарстан 2 миллион бирде. Уенда анда бер айлар үткәч. Аннары зак кына безнең пауза булды. Аннары булды 8 миллион ярым бирде Татнефть. Инде зак сөйләшүләрдән соң 8,5 бирде Татнефть. Аннары 1 ел үткәннән соң уже фильм ясалып беткәннән соң 5 миллион 200 бирде Мәскәү Министерство культуры Российской Федерации. И миллионнан артык без җыйдык краудфандингта. Карар ничаклы кешегә сиңа рәхмәт әйтергә кирәктер. Нимә әйтә башласаң? Ой, анда. Но моннан кала бит әле безне техникалар бар, ашату, черту, то есть Петречнең там Илхам Кашапов үз өстенә алды менә ашату, чертуны кафеларны алды. Тут тоже там чуть ли не миллионга якын там сумма как бы. Аннары Исмаил Ахметов безнең шундый бар бизнесмен, меценат, зур гына российский, ул безгә аннары ярдәм итте нидә? Уже продвижение вакытында рекламалар, премьерларны оештырырга, реклама ясарга Enter мәсәлән кирде, ни белән үз кешеләре белән, аларның тоже 1 миллионнан ким түгел, үз өлешләре кирде. SMM агентство Fregency, Регина Фасхеевалар тоже алар үз кешеләре белән булыштылар. ВКонтакте кирде, безгә 500 мең бонусын бирде, трейлерны раскачивали как бы үз кешеләре белән. То есть аларның зур Дамир Фаттахов бик күп кеше белән кирде, үз кеше белән, то есть акчалата түгел, әмма аларның эшләгән эшләре там ничәшәр миллионлап шулай теге санала торган, аларның кешеләре бик күп булды. Диана Сафарова шулай теге элемтәләр белән ярдәм итте. Бу менә шундый ниләрдән тора. Там министерство булышты, мәсәлән, примерно безгә сара Казанда тоже огромная сумма. Безнең Ират Кобзянның булышлыгы белән чыккан. То есть бу әйберләрсез бу шара була алмыйды. Ягъни менә мондый дәрәҗәдә була алмыйды. Шуның өчен монда кешеләрне сәгатьләр буе рәхмәт әйтеп утырып була дөресен әйткәндә. Кешеләрне әйтмичә инде бу Илнарга мәсәлән рәхмәт. Шуннан да карар, сиңа менә синең шәхесеңә шугада күп кеше килеп беләгә синең авырыңа һәм ул авырдан ничектер сиңа ярдәм итәсе килә башлый. Ничек шулай булдыра алдың син? Каян алдың син андый менә магнетизм? Белмим, каян ул чыгадыр, әмма теге баш белән уйлый башласаң, ну бу очракта бу фильм кеше. То есть анда баршыннан да хикәя, Микулайның хикәясе, Микулайның менә шундый драмасы, һәм аны укыйсың, карыйсың, фильмны яки трейлерны, син аңлыйсың, что бу теге кешеләр белән эшләнгән эш түгел.
То есть бу фильмда чыннан да нидер энергия бар да, мен уже ул сүзне шуны әйткәндә ярап башладым. Энергия дигән сүзне. Әмма анда чыннан да нидер тарту көче бар. Менә фильмда тарту көче бар. Һәм аны теге мин ясамадым бит инде. Аны теге бүтән кешеләрне шулай үз көчләрен куеп, теге туасы фильм туды шулай ничектер. Без проводниклар. Менә миңа шул фәлсәфә әлегә туры килә. Мин теге үз теге әйтмим, үзеннән үзе килеп чыкты, без бер нәрсә эшләмәдек дип. Әлбәттә без үлгәнчә тышканча эшләдек. Вот менә йыртылып биткәнче дә. То есть булай иттереп эшләгән юк иде минем гомердә дә, мин бик шат теге баш китмәгәнгә, бик шат төрмәгә утыртып куймаганнарына мин бик шат, мин бәхетле. Әлбәттә бу зур тырышлык белән, әмма анда Хатын да китмәгән әле синнән. вот, онсы вообще база. Вообще хатын булмаса бу фильм булмайды, естественно. Бу уж самая базовая база. Базейшая база дип әйтәбез. Әмма бездән кала монда нидер бүтән кешеләр бу фильмга кушылды. Һәм ул мин аны сизәм инде. Бүтән кешеләргә мин ничек аны белмим аңлатырга. Анда бар шул көч һәм менә шул тарту көче миңа калса менә шуннан килгән. Бу фильм турга тиеш булган. Һәм шундый көчләр кушылганда сиңа вот җан керә, җен керә, джин керә, гений, genius. Менә шундай берләр кереп, бүтәннәргә күрсәтә, теге заряжается. Вот поле барлыкка килә, видимо, инде нидер. И вот магнетизм чыннан да барлыкка киләдер теге. И вот кеше заряжается. То есть на бу проекттан, там синнән, когда син аның представителе да, то есть аңлый, что кешеләр бук тибеп йөрмиләр. Вот менә бук тибеп йөрмәгән кеше белән аралашасы да килә, дуслашасы килә, син күрәсең, аның нидер бар максаты, ниндидер бар менә алга бара торган юлы, ноктасы ул шунда барып җитәргә тели. Анда кешеләр бик каты үзенә тарта, җәлеп итә. Миңа калса. Вот бу проектта шулай шундый мөмкинлек туды. Менә шундый максат куярга һәм аңа барырга, нәрсә генә булса да, булмаса да. И көчне күрсәтергә шуның аша. Премьера вакытында Мансур Гыйләҗев була диде. Режиссерның бийек булуын ничек аңларга? Аның киноларында артистлар бушка төшергә әзер булса, димәк алар бер кызгыймы? Әксенә башлады. Димәк алар Демәк, бу режиссер гений. Аның янына бушка эшләргә килергә әзер булсалар артистлар дип әйткән ул. Шундый намек бирде. Бу нинди гайбәткә китерде? Димәк, кайсыдыр артист бушка төшкән. Кем ул булды? Бу фильмда бушка төшүчеләр масса сәхнәләрендә төшкән кешеләр генә. Бәхеткә каршы яки кызганычка каршы. Мин әсәп итәләр шахта, чөнки бүтән актерлар теге икенче нине уйнаган кешеләрдә, икенче планда уйнаган кешеләрдә анда Олег Фазылҗаннар, Рафик Тагировлар, Артем Пескунлар, аларның барсына акча тиде, дөресен әйткәндә. То есть мин ничектер элегилектән кешене бушка эшләтергә дигән фәлсәфәне бик кабул итеп бетермим. Ничек кенә ор булса да. Менә бу шакта мин хәзер тагын борылып карыйм, борылып карарым бу вакытларда. Борылып карыйм һәм аңлыйм, теге чыннан да Сухаруков белән төшергә күп кешеләр бушка әзер булыр иде. То есть андый кешеләр чыннан да күп. Аның белән кадрда бергә булырга, титрда аның белән титрда булырга да әлбәттә алай эшләп булыр иде. Әмма минем алай ничектер башым эшләмәгәр кеше килгән, эшен куйган, әзерләнгән. Ну, как бы сөйләшергә кирәк ниндидер, бәлки зур булмаса да гонорар мөмкин кадәр син аңларга тиеш, то син аңа түлисең, потому что эш түләнергә тиеш. Мин алай теге кешене бушка эшләтә белмим. Бугай. Бәлки бу начардыр да, бәлки әйбәттер. Әмма минем вот представьтан башлап, онда даже беренче короткометражный фильмнан башлап, мин анда кешеләргә түләдем. Кашан теге вроде реально можно было түләмәскә, как бы да. И акчада каян килгәне аңлашылмый. Без теге краудфандинг җыеп, нитеп, шулай итеп ничектер. Без дус кызлар белән җыелабыз даими, кайчак. Һәм менә шундый безнең йола бар инде. 15 минут гайбәт сатабыз. Менә гайбәт. Нәрсә беләсең? Иде. Тиз генә сөйлисең дә, бүтән булган әйберне бушатасың да, аннан соң төрле темаларга сөйләшә башлыйсың. Мин гайбәт дигән әйберне яратам, мин аны җыеп йөрим, мин аны әйтәм, ул сериаллар минем өчен. Төрле урыннан гайбәт җыясың да, сериал төшерәсең үзеңнең башыңда, пазлларны җыясың. Ул менә бүген аңлашылмаска мөмкин, ләкин берничә көннән соң, әйтәм, менә бит пазл җыелды. Хәзер мин аңладым, кем нәрсәгә, кем аның белән аралашканын, нигә ул аның белән талашканын, бүтән әйберне белә башлыйсың. Син шундый гайбәтләрне җыярга яратасыңмы? Җыйсаң, нинди гайбәт син истә калган кемдер турында? Бәлки исемне әйтмискәләр мөмкин. Слушай, дөресен әйткәндә юк, мин андый ул якка мине гомумән ничектер
бик сәйрәк карый торган кешедер. Ну, егет кеше буларак, то есть Хатын-кызлар гайбәт сата, иратлар гайбәт сатмый дип уйлыйсың син, ниме? ну да, ну потому что ну ул теге аңлатыла нидер психофизика белән как бы нәрсәгә хатын-кызлар гайбәт саталар, һәм ничек алар аннан заряжаются, ничек аларның гормональ фон теге көйләнә шундай бер эшләүдән. Миңа калса егетләргә бер дә ул килешә торган әйбер түгел. Аларның как бы эшләре бар беренчедән, һәм аларга теге нидер Мин бу подкастна феминизм белән шөгыльләнә торган кызларга җибәрәчәкмен. Хатын-кызларның эшләре юк дип уйлыйсың что? ну раз гайбәтләшергә вакытлар бар как бы. 15 минут кына бит ул. Менә безнең кызлар белән шундый сүз куелган. 15 минут сөйләшәбез дә тиз генә, аннан соң онытабыз ул гайбәтләр турында, теге аны. Как бы чистая картинка, менә бу шайтыр. Ну, как бы егетләр ул әйтеп утырса, мин скорее всего алар янына китәчәкмен или килмәячәкмен. Мин белән бер-ике андый егетне алар белән абсолютно кызык түгел. Ну, кызык түгел, неприятно алар янында как бы булырга, ул теге кызлар ягыннан килгән әйбер абсолютно. То есть но единственное, минем берничә 5-6 ел элек минем бар шундый фетиш подслушанныга керергә. Вот менә гайбәт дигәннән, ул минем теге тестостерон азрак чак булгандыр инде. И то шаман чырлар. Анда вот подслушанныга кирип, мин ярата идем хикәяләр нитергә, но максаты бик түгел иде. Мин анда яңа фильмга идеялар, минем подслушан дигән заметка да бар. Мин анда реально тормышта булган кызыклы хәлләрне син бит менә монда килдем, мин көне буена бүген тормыш турында бер дә ишетмәдем дә. Кеше тормышы турында ничек яшәгән, нидер деталь, кеше үзенә шундый вакыйгада менә үзен шулай тоткан, мондай очракта икенче төрле тоткан. Менә шундай берләр режиссер өчен бик кыйммәт андый мәгълүмат һәм аларны җыясың менә бөртекләп. И мин аңласам, подслушанда алар икесенең берсе шундый, и анда фильтрлар куеп, теге бик сәйрләрне дә чыкындырып җибәрәсен. Менә шундый драматургия булган, и теге тормышны аңлата торган ниләр анда бик күп, шундый кыска гына хикәяләр, там мөнәсәбәтләр турында мин аларны бик күп узак вакыт кына җыйдым, шулай аннары туктадым. Аннан соң бит постларны укыйсың да, комментарийләрне карап чыгасың. Анда да нидер стресс өсесең. Халык нәрсә уйлый микән моның турында? Вот менә халык турында беләсең килсә, менә подслушанга кирип, шулай итеп өйрәнеп буладыр мага инде. Шун барлык шунда. Нәрсә икән? Димәк, гайбәт ул хатын-кызларныкы, һәм син моны сөймисең, яратмыйсың, һәм без синең белән хәбәр бу темага сөйләшсәк алга табайны тан яртсат сөйләшергә кирәк безгә бу темага. Ну, гайбәт темасы миңа калса Instagram белән ябылды уже всё. То есть Instagram, социаль челтәрләр гайбәт темасын алар формальләштерделәр һәм законлаштырдылар. И всё, син керәсең Instagramга, по сути порнография, чистая порнография. Син керәсең кеше артыннан карап утырасың. Менә шундый даже мин үз артымнан мин утырган юк, 2 ай буе мин кергәннән соң мин прям үземне тыңлыйм. Кайчы җирем минем кытыклана, нәрсә карый, и мин аңлыйм бу чисто грехопадение шундый. И мин прям үземне сизәм, что мин нәрсә итеп карыйм, әшәкелек белән. Бу шулай иттергән. Теге моның ни озынрак, там моның машинасы моторрак, и всё, китте. Менә бу по сути гайбәтлелек, созидательная энергия абсолютно юк. То есть анда бар чутка разрушительная энергия, син үзеңне там сравнивать итә башлыйсың, нитәсең, чагыштырасың, нитәсең, миндә по крайней мере. И мин уйлыйм, автоматикага әйләнгәч, син үзеңне аңламыйсың, шулай итеп утырганыңны, но күп утырмыйча торсаң, 1-2 айдан соң кергәч ул бик ачык аңлашыла, что син Instagramда яки социаль челтәрләрдә шулай итеп әшәкеләнеп утырган. И миңа калса, гайбәткә запрос менә шул челтәрләр белән ул точно вот менә шунда ябылган, и это уже безнең тормышка бәйле шундай бер. Шуннан да теге спид-инфолар бар бит инде, Комсомольская правда кебек гәҗитләр анда бит инде сары пресса. Ну да, хәзерге вакытта үз йолдызлар үзләре чыгарып торалар. Мәгълүматны мин моны белән талаштым, бу мине кыйнады, бу булай иттерде, без аерылышмыйбыз дигән мәгълүмат чыгаралар да. И китә инде комментарийларда гайбәт сат. Мин сизәнем, аңлашылган инде. Вот минем алдаламыйча әйтәмдер, мин искә төшереп карыйм, конечно. Но мин хәтерләмим, мин менә 13 ел Instagram 10 ел булды бу елны. 10 ел Instagram вакытында, 10 ел Instagramда утырган чорда кайда комментарий яздым. Ни комментарий язган юк. Һәм укыган юк комментарийларны. Мин беләм кешеләрне прям комментарий укып утыручы кешеләрне беләм. Мин комментарий укыган юк анда бер кашында. Но мин беләм шул аерым дөнья икәнен тоже беләм, чамалыйм.
Мен социаль шелтерлерге кіргенде, білесің, комментарий оқысам, мен оқимын комментарийлерін нендейдір постларда, мәселен, маргинальный посттарды. Маргинальный посттың очысында комментарийден оқисың. Чөнки менің аралашқан кішілері, мен танышларым. Маргинальный интеллигенцияға кірмегеннерден деп айтып нендейдір ішіп, ішсіз болған кішілер, мәселен, енді 7-8 бала табып, хатын қыз уже тұрмыш көрмеген шу міне балалар арасында яши. Бірінде нашарлығы жоқ, ол андай да болған мүмкін. Лекен міне сен кіресің комментарийға не шундай посттар арасында. Һәм сен аңлайсың, менің орамда, менің янымда бүтін кішіде шундай интеллигенция. Бүтін кішілер, бүтін илдер шундай деп ойлайсың. Комментарийға кіресің де, бәте, мында кішілер бұлай да ойлай екен. Міне ол мында шундай стресс болған мүмкін. Міне ол моментларда мен ойлап қоямын енді. Әнеме ағылеті. Міне бүтін татарларның да үйлерінде шымайыл бар деме аңайды. Метем, юғаны. Міне бар deyip, сұра бүтін кішінің де, міне бізге комментарийлер қалдырыңыз, әлі сіздің үйіңізде шымайыл бар ма? Бұл бек қызық, қазір әнеге әне белән спорлашқан моментта әне де айтачак. Менә күрәсең, ничек кеше яздарында шымайыл бар дип. Менә миңа төрттүрәчәк. Мен әйтәм, юк, алай булмаска мөмкин. Синең танышларыңның өйендә барысында шымайыл бар. Бүтән кеше татарларында булмаска мөмкин дип аңлатып, әне аңламый. Нәкъ шулай ук менә мин дә уйлыйм. Бүтән интеллигенция, бүтән халык шундай әйбәт, аларның барысы да балаларын татар телендә сөйләшә дип әйтергә мөмкин мин. Чөнки мин бүтән танышларда шулай. Әзрәк кенә шықса? Мені сәпитін ұрладылар да бірсінде. И мен өмірімде бірінші тапқыр неге бардым енді. Нәсебе зал. Полиция. РОВД, УВД. И 4 сағат отырдым. Пока онда оформляет, әзілейлер, нетелер. И шул 4 сағат ішінде мен шуның қадір драма көрдім. Онда кімдір қинаған, бір өлген кіші, бір машина бірілген кіші. Мұнда ұрлағандар үйін, көтеріп кеткендер үйін. Мұнда ұрлағандар зәсіндір тишек бірсі 4 сағат ішем яңладым, что мен ойлағаным Қазанда ондай кішілер вообще жоқ деп. Реально мен ойлағаным криминал біткен дүнияда деп. И мен кірем, РОВД, вот концентрация. И олар шуның ішінде қойнашалар, олар үшін Қазан криминальный абсолютно. Күн сайын шулай кішілер. Бірсі өзгермеген. Да. 90-ші жылдар әлі. Вот мен, да, на самом деле қойда фокус, шунда как бы. Мен де міне Бауман турында айтпайын бетсінейме, мен де Бауманға шықсам кішпілен, бұл кішілер күндіз қой үйрейдер. Қойаларының ұзын шешілері, егітлерінің иракезлары, алар бит күндіз юк. Неге алар кеш білен мұнда жиылалар? Бітімче мен алар автобуста көрмейм, метрода көрмейм. Алар нешлерсің күні бойы? Бұнда шундай недер қызықлы не баранды, да? Әйе. Банкта іштеп отырам екен ол күні бойы. Анасын шығады, шешін тората да Бауман урамында ери башлаймын. Ничек була ол? Ничек мен аңлап бітірмеймін. Қоя ол кішілер. Шуңа күрә шыннан да сен режиссер боларак, демек РОВД-га барасың да, отырасың да, менә сиңа драма эшләргә кирәк булса, син рәхәтләнеп үзеңә материал җыя аласың. Ну так-то да. Вообще төрле җирдән шулай. Кая телисең шуны җыеп була. Карап отырасың да инде кем. Психологка барып җыеп утырып була. Психолог белән хирургка барып җыеп утырып була. Юк, белән психолог син йөрисеңме психологларга? Юк. Булганы юкмы? Ярдәм итә микән алар дип ничек уйлыйсың? Кемгә кирәк микән? Нурбек әйтә, бик ярдәм итә ди. Нурбек йөри. Белмим. Әйдә гыйбат сатабыз. Димәк, Нурбек йөри. Моңа кирәк инде йөрергә. Нурбеккә йөрергә кирәк. Берсендә бик каты шулай, бик мулшат шулай менә. Шулай беткән име син? Да, аңлап бетермисез, типа вот шулай дип тырышкан я вот. Аның тәҗрибәсе үз тәҗрибәсе булмаса, әйтә алмас иде. Магай. Димәк. Шулай психолог турында рекламалар. Но мен шундай скептичен караштарак дөресен әйткәндә. Минем дә бер тапкырна булганым бар һәм беренче минутыннан ук елый башлагачтын. Әйтәм, миңа әле монда кирергә иртә. Икердән 1 сәгатьтән. Юк. Әйтәм, мин әзер түгел монда әйберләрне күтәрергә, кеше белән аралашырга. Үзеңне жәлли башлыйсың. Менә ул сәндә сорау бирәйме? Ниндидер мөләем, шундай тыныч сорасы. Менә хәтерләйм дә, нәрсә әйткәнен дә хәтерләйм. Күз яшы килде дә инде, мен елын да аңлата да алмыйм, сөйли дә алмыйм, менә 1 сәгать буе елап утырдым. Шуннан соң менә шундай. Башыннан бирле. Беренче сорауыннан. Мен дир сорау булды. Качан сизә башладың син моны дип әйткән, син сөйли башлыйсың. Сиңа күлке, сиңа рәхәт, көлмә, минем елыйсым килә дип әйтәсе килә минем. Татар теле укытучысы сүзләр. Менә булай, менә син йөрисең бит инде карап тормышта кешеләрне. Син соңгы заметкаң нинди булды? Моның турында да кино эшләп була икән дип. Куркытамы сине менә хәзерге вакытта бөтен әйбер турында төшерелгән кебек тоелмыймы сиңа? Кутыйла, давай заметка керәбез.
Синагогию тут развели. Кім айтқан сөзі? Мен жазып қойғанмын түнде тұрып, видимо. А что если мы как листики умираем, но дерево продолжает жить? Мы живем в мире, где нужно покупать чехол для чехла. Күшлі. Сен демек заметкаларын орыс тілінде жазасың. Мағайын шулай да болады, тегілей де болады енді. Фикір ертең сенің... Сен не сұрау бердің әлі? Киноға идеяларың бар ма жазылған қойдыр? Олар көп дүрсің айткенде. Несін қосы, mesela, күшлі болып түйілған? Слушай, Сүйесін келмеймін дейдің? Жоқ, бар бетінде теге проблемалар, мәселен, дүнияға қағылшылар бүтін кішіге белгілі, мәселен, общество потребления. Вот менің қазір фокусыншіктір шуңа түсті де, и мен прям көрем, что кішілер тығынып, мәжінді, насебет Б харфіне. Әйе. Әйбәт сөз ол. Жоқ, ты кубаш итіран кіші, бирен. Бирен, әйе. Бирен әйіп. Биренігізіне қойғақты бешесіз деп етедір бізге тарих ұқшысы. Керек-мәген әйбірге табынып, шынды көріне, біздің шақыра келіп жетті, Қазанға келіп жетті. Мен прям көрем, Қазанғаншек келіп жетті. Ітлер келіп жетті Қазанға. Іт балалар деп айтамын мен анында. Үш өлік алай түгілі. Мен көрем прям нешек инстинктлар бұзылды, инстинктлар көшілінді. Мен қазір аны үйрене башладым. Менға бір достым айтты, что ол енді 5000 елlik жазылған китапларда, ведаларда жазылған, что бір заман, чтобы Аллах Тағала кішілеріні үйретір үшін, нашар ішлеген кішілерін үйретір үшін, оларға балалар орнына әт жіберәшек. Олар балаларыны яраташақлар, әтлеріні яраташақлар бала орнына. И вот мен паркта үйреймін, реальные эмоции переживают. То есть бала білен ешесе эмоцияларны, как бы, прям это, блин, проживает, и я понимаю, о боже, как страшно. Чөнки это, блин, жеңілірек. Не то чтобы жеңілірек. Это сені бары-бір ярата. Эшек кіші болсам да. Я понятно дело, и ответственности меньше, да, а как бы эмоции вроде те же. И сенің инстинктің басыла, нормально, и бала да керек мен. Мен екінші жақтан, конечно, қарайым фәлсәфи теге. Дүние арды кішіден, аңғазірек. Қысқартырға керек кіші санын, да, бұл факт енді, как бы. И табиғат шынды нелер жібері, флюидлар, чтобы кіші этлерін ярата башады бала орнына, и инстинктлар бір қайда кете алмай, потому что инстинктны бітірсе, совсем кіші бітірге может. Инстинктны бітірге ярамай, но алмаштарға ярый объектно, да? Вақытлыша. И вот вақытлыша, чтобы кішілер әзейді әзірек, как бы, шылай тақарап бұла. Мына шынды сұраулар мен. А мына ненде формаға, ненде хикая етіп сөйлерге, чтобы кішіге қызықлы болды һәм бұл киноға айланды, или неге ансы уже екінші сұрау. Андай сұраулар бұрши тұрғаналар көп әлбәтті. Біз тегі ғылыммен грехопадение шырында мен яшайбыз деп ойлаймын мен. Кали-юга дейді. Бүтін yok. Кали-юга кішілер тек өзлері де аңламайша сейріліктер білен шұғырленедер. Көз ашып қарасам, менде теге табиғат кішісі, ауылда яшайтырған кішіні бұқташта, яшайтырған біз, мен қара уақыт айтамын, біздің әбей бабалар көрсенесе деп айтырлар екен білем оған дейді. То есть менде сондай теге жер кішісі қараса. Әбей бабалар бітінде алар жоқ. Аларның айтуыны... Олар жоқ, әмма мен туям шекілі, туям кебек аларның міне неше қорарлар еміне бұл әйберге. Не то, что бұл яңа технологиялар турында да сөз түгіл, комфорт қына да турында сөз түгіл, да, когда кішілер... Аларның оқты ипилері де болмаған, беренгі шүбін ошаған кішілер, қазір білесен сен ошап барабыз. Мен білесің ме, шынды бірін бар теория носков деп аталады. Носки теориясы. Мен думаю, заши. Мәселен, сенің 5000 сум ақша ашисың ойына, һәм сенің носкиің, носкисіз урамға шығып кетіп болмай. Или сум тұра носкиің. Аннан соң сен 30 мың шиіп ашисың ақша. Һәм ништетір сенің носкиіңнің бәйесі 150 сумға көтерілді. Сен игерген орттырдың бәйін. Аннан соң сен 100 мың шиіп аштағаштың, сенің носкиіңнің бәйесі 1 мыңға қайт көтерілген мүмкін. Кіші ништептір оңла бітірмей, оқша ішлеуінен геометрический прогрессияға сен әйбірлерге сатып ала башисың. Мәселен, сенің оқшаң yok, yoң айфонға, yok сенің оқшаң. Ләкин кіші барып ола. Нәрсе сен оласын деп айтамын, ярар, мен ол ісімен білгеш, менің ол ішлеу құралы. Мен оларға тиішмін. Һәм мен оқша ішлеп, тағында оқшырақ сифатында нолалам. Кіші айфон ола да, шының 10%-ында қолана алмай болған әйбіріні. Мен сен мұны іші білмесің не? Сен мұны іші білесімсің? Жоқ. Мен мұны іші бұла бітер айфон білен. Мен мұны білмегенім, нәрсеге сен аны оласың деп сөйлескемін. Телефоннан тишелерді, камераға тишелер, бітті. Аны бит функциялары көбірек. Һәм кіші нешептір кіші олды деп, меңа соттылар деп. Кішінің бош мейет
эшләүе, баш мие урнашуы һәм аның ничек эшләүе турында кечкенә генә кыйссайын шундый. Әйе, менә бу мине Всё аптырата. объясняет, вот менә кеше үзе аңлама. Ничек дип әйтте әле Назим? Без бары тик ит. Ансы понятно. Ну, типа без үзе хая татарчалап атканда аның җөмләнең ахырыннан барга кирәк бит инде. Әйе. Спойлер була. Үзебез белмәгән кешеләрне аптыратыр өчен үзебезгә кирәкмәгән әйберләрне алырга үзебез яратмаган эштә эшләп яшибез. Вот что-то Әйе. Аңладым мин. да, кызыграк инде. Это вот тратим деньги на то, чтобы удивить людей, которых там не знаем никогда там. Белмибез, яшмәйчәк, без аралашмаячак бездә бәлкиме, ләкин аны шаккатырга кирәк. Менә эпоха потребления миңа калса безне шунда китереп кысты. Маркетинг, реклама бөтен яктан постоянный теге чагыштыру вот эта темасында бу булай там рекламада шулай, а син дә алай түгел, и син постоянный стресста, баш миң син пистиз генә лучше ул стрессны кичергәнче лучше iPhone алып куя и миндә iPhone, неважно нәрсә эшлим мен белән, зато мин теге стрессны кичермим. Миндә iPhone, мин бөтен кеше шикелле, мин үлмим. Грубо говоря, баш өчен вот ул нәтиҗәдә мин үлмәячәкмен дигән әйбергә китереп җиткерә, самый базовый инстинктка, потому что бүтән кешеләрдәге шикелле булмаса, син Син куп чыгарачаклар, кабиләдән дә син беләсең, как бы и всё. И всё. Ну, теге альфа-самец, альфа-самкаларга якынрак булу, и всё, это уже безопасность. Шундый базовый инстинктларга басып, кешене телле нәрсәсе эшләтеп була. Менә борылып карасак, әз генә 50-60 елга. Шуңа күрә бит ничектер телисең, мин чын күңелдән телим, кеше уйлана башласын ие. Бу минем уймы? Бу мин үзем уйлап тапкан уймы? Кайчан миңа бу уйны салдылар башыма дип. Бер тапкырна шу сорап бирсәң көннәйме? Шуга тик моментларны күз ачыла. Мин бит уйлам, бу миңа кирәк түгел дигән. Вот менә ул бик яхшы сорау. Минем өчен бу менә иң төп шундый авырлыкларның берсе менә хәзер тормышта. Кешене уйландырырга кирәкме? Уйландырырга кирәкмиме? Бу надменность түгелме, что син үзеңне өстен куеп, мин дә беләм ничек яшәргә сезгә. Хәзер мин сиңа барсын да аңлатам. А вдруг процесслар менә теге Аллаһ Тәгалә Коранда, кулында да ул әйтмичә там тузан да там селкенми дә. Всё идет как надо. Һәр кеше предупрежден давно. Бүтән китаплар язылган. Телевизордан бүтән әйбер әйтелгән. Табигатьтә бүтән знаклар тырпайып тора. Нәрсә ничек урнашкан турында. Әгәр кем аны күрми икән, ул аның сукырлыгы арасында булган аның башына төшәчәк кирпеч. Һәм бу очракта син аны үзгәртеп, син табигатькә каршы уйнамыйсыңмы? Менә шул сорау миңа бик авыр бирелә хәзер, чөнки без режиссерлар буларак бер яктан караганда без шундый санитарлар, хәзер дөньяны үзгәртәбез, яктылыкка, нурга илтәбез, вот это вот всё вот кушыла, и син шулай итеп телисең, и икенче яктан син аңлыйсың, что син как будто бы доминацияны просто күтәрәсең дә, теге через надменность, что мин шундый акыллырак бүтән кешедән. Икенче яктан караганда син беләсең, менә Горько фильмына менә мондый кешеләр бара. Горько фильмына барган кешеләр, или тагын да там сәйрәк фильмга барган кешеләр, Горько өчен ярар яхшы да. Алар Микулайга бер кашында килмәячәкләр. Аның бар икән дә белмәячәкләр. Ул параллель дөньяда яшәячәк бу продуктлар. И бу кешеләргә Микулайны күрсәтсәң, алар аны аңламаячаклар. Һәм аннан бу параллель чынбарлыкта алган белемнәрне алган кешеләр шикелле, аннан ләззәт алмаячаклар. И бу теге параллель агымнар кебек. Там диңгездә алар кушылмый просто. Кушылмый. Бәлки, менә монда шиктә, менә шул шаукымнар кушылган җирдә минем шикелле бәргәләнүчеләр бардыр да, мондарак күчергән микән, мондарак күчергән микән. Бәлки шуларны теге карамында нәрсә бар дип күрсәтергә, теге җиңелрәк формада бу дөньяда менә мондый кагыйдәләр бар, мондый белемнәр бар. Вот Аристотель булай язган, монда Мөхәммәд яшәгән, вот ведлар бар анда, знанияларын туплап күрсәттең, как бы да, фракталлар бар анда, кем тели, ул мондарак күчә бер-ике адым, якынлап теге баскыч буенча монда бара. Төшәме, менәме уже икенче сорау. Но теге кешеләрне әйтергә бу начар, бу яхшы дип әйтү, менә бу парадигма теге кара аклы дөнья, бу начар, бу яхшы дигән, мин аннан китергә тырышам. Бу дөнья күпкә катлаулырак, по-моему. Все-таки монда теге булай гади генә бу дураклар, бу әйбәтләр дип әйтү. Ну, менә мин хәтерлим, искә төшмәс иде башлаштым. Собчак әйткән иде, теге
обычные люди. Әтисеме? Юк, кызы. Ау. Обычные люди ничек сөйләгән ул. Теге имештирки ул аларга оңатып тутырасы килми инде. Чөнки ул алар менә алар аңламаячак бер качанда. Без инде менә аңлыйбыз. Нәрсә һәм шуңа күрә ул обычный кешеләр белән рәхәтләнеп жонглировать итеп утыра. Булып чыга инде. Ну, Чөнки ул вообще, аны аңлаган. бүтін дүния шулай, блин. Собчак уж инде, ну, особенно, аңлашыла, что аның теге манипуляция методлары һәм ул теге җыйган психологлар командасында да, то есть маркетологлар, олар ну, реально акыллы кешеләр, и олар реально знают, ничек масса белән управлять. А масса управляема. Это уж анда аны исбат итәргә кирәкми, анысы бүтән кеше аңлый, теге әгәр кеше әз генә аңы астарак икән, укылмаган, итмәгән, необразованный, то все, аның белән манипулирую не хочу. Это все понятно, но менә монда морально-этический сорау, алар белән шулай уйнарга ярыймы? Ярамыймы? Аларны кулланырга ярыймы акча эшләргә или ярамыймы? Бик авыр сорау, потому что бик күп бүтән акча эшләү шуңа бүтән дөньяда безнең дәүләтне тоту, анда сөйләүләр, ниләр, әйбер сату, бүтән әйбер шуңа юнәлтелгән, әйме? Шулай эшли дөнья. Бу чын барлык. Бу реальность. Моны үзгәртеп буламы? Үзгәртергә кирәкме? Кирәкмиме? Чөнки уйлый торган кешеләр, Собчак әйтмешли, да, нидер теге осознанный кешеләр, которые не дают собой управлять, это в итоге шул 10-15% кеше. Алар 20 дә түгел, 30 да, тем более 50 түгел. Алар 10-15, алар в меньшинстве. Әйе, ну Ул шулай булган һәр вакыт дип әйтәләр. менә меньшинствода булгач, мен зәккәнә куркам, чөнки тегеләр бит күбрәк. Аңлыйсыңмы? Алар бит изеп ташлаячак. Үзе, конечно. Шуның өчен аларны тутырга кирәк дип әйтәләр. Кайнатма. Юрауларны яратасыңмы син? Юрау? Әйе. Юра Данилов белән бәйлеме? Юрау. Гадание. Яратасың? Яратаммы? Әйе. Ярата идем кайчандыр. Менә мин сиңа алып килдем 4 китап. Хойтакташ, Батулла, Әйе. Габриэль Гарсия Маркес Ялгызлык һәм Сибгат Хакимның шигырьләр китабы. Кайсы китапны сайлыйсың беренчедән? Ниме? Һәм икенчедән нинди сорау бирәбез без китапка? Соңгысы кемнеке? Сибгат Хаким. Маркесны зинһар. 100 лет одиночества. Әйе. Кайсын сайлыйсың? Менә шуны. Маркес, әлбәттә. Ялгызлык, Әлбәттә. Нинди сорау бар син әйдә, шул сорауга җавап табыйк әле. Аны бит иштән әйтәләр. Юк, тыштан әйтмә. Гайбәт китәчәгәннән соң. Гайбәт китә. Аюнасы анда комментариядә кешеләр юрауны аңлатып китәләр сиңа. Сорауны белмичәң аңлатып булмый. Все аңладым. Ну, әйдә, кайчан дөнья тынычлана? Яхшы сорау. Ничәнче бит һәм ничәнче ел? Бу инде 27 бит. Син үзеңне уникаль кеше дип сайласаң, уйласаң, син уникаль кеше түгел. Уйласаң да Юк, хәзер сөйлим. Әйдә, 27. 13-нче 13-нче өстен. Бер шимбәдә җыелган акчаның ширкәүгә ишек куярга да җитмәячәгенне абайлап, яңа бер эшкә тәвәккәлләде. Яңадан. Бер шимбәдә җыелган акчаның ширкәүгә ишек куярга да җитмәгәнен абайлап, яңа бер эшкә тәвәккәлләде. О, мощно. Әйтәм, туры килә, гел туры килә. Бу Жестко. кытышкач, мен шундай ошый бу. Особенно Юрау. шимба сүзен нәрсә аңлаткан кешеләргә калыла инде ул. Беләсеңме, мин бит менә бу юрауларны еш эшлимме, дусларыма, кызларга, бөтен кеше үзенең шуны гениальный саный индеме? 77нче бит диләр. Шәп кеше 77-не сайлый, чөнки 7 санын бик көчле ярата икәнсең. Вау, ну да. Ничек аңлыйсың? Әйдә, син үзең юрап кайтасыңмы? Ничек, Ничек син аңлыйсың? Ничек бу эшлиме? Юк, менә бу юлларны ничек юрыйсың үзең? Моны әйтергә ярыймы? Ну, бу бит теория заговора турында. Әйе. Бу тың аңлады бит инде. Аңлатып китне, аңламаган. Теге менә 15% аңлады. 80. Шунда бу монда хәзерге дөньяда бара торган низаклар турында, акча бүлешү турында һәм цивилизацияларның төрле мәдәниятләрнең бер-берсенә каршы турып уен уйнатырга тырышулары турында бара. Һәм монда әйткән ширкәгә ишек куярга да җитмәячәген уйлап, яңа бер эшкә тәвәккәлләде. Димәк, бу уеннарга юнәлтелгән акчалар тиз арада бетеп, алар бик зур уеннар уйнатырга теләгәннәрдер инде мөгаен. Әмма ишек куярга да җитмәячәк. Һәм бу безнең низаклар тиздән тәвәккәлләнеп, бетеп, икенче яңа бер уен башланачак. Булгай. Мөгаен. Мөгаен, алла бирсә.
кайнатма.